Татар халык әкияте Каракыш. Бұрын заманда болған дей бір қарт. Бу қартның үш қызы болған. Күннәрдә бір күн қарт базарға барырга жиына башлый. Китәргә жиынғанда ике қызын уятып, нинди бүләк алып кайтыйм дип сорый. Ә кешесен уятырга жәлли. Китә бу базарға. Шушы вакытта кеше кыз төш күрә. Төшендә биек кыймалар белән әйләндереп алынган бір бакчада бик матур чәчәк белән уйнап йөргәнен күрә. Чәчәк белән озак кына уйнагач, чәчәкне югалта бу. Эзли, һич тә таба алмый. Чәчәкне таба алмавын кайгыртып, җылап уянып китә. Сиңа нәрсә булды? Ник елыйсың дип ни хәтлегенә сорасалар да, кыз җавап бирми. Бакчаларына чыгып, аннан да чәчәкне эзләп карый кыз. Андый чәчәк булмый. Әтиләре базардан кайта, алган бүләкләрен бирә. Кеше кызга апаларына караганда да күбрәк бүләк алган була. Шулай булса да, кеше кыз бүләкне этәреп кенә куя. Атасы гаҗәпләнеп, ник алмыйсың диюенә, кыз яшьле күзләрен сөртә-сөртә, төшендә бик матур чәчәк күрүен әйтә. Миңа шул чәчәкне табып алып кайтсаң, бер нәрсә дә кирәкми башка ди. Атасы бу чәчәкнең бик еракта булуын белсә дә, алып кайтырга сүз бирә. Атасы әйтә: алып кайтуын кайтырмын, тик ул чәчәк безгә файда китермәс ди. Кыз анысына да карамый. Шул чәчәк кенә булсын ди. Карт юлга чыгарга хәзерләнә башлый. Шул вакыт бабасыннан калган бер кечкенә сандык исенә төшә. Үләр алдыннан бабасы: берәр авырлыкка төшсәң, шушы сандыктагы әйберләрне алырсың дип әйтеп калдырган була. Исенә төшереп, карт шул сандыкны ачып караса, сандыкта сыбызгы, 3 бөртек чәч, башлары көмешләнеп, бөкләргә җайланып эшләнгән 1 метр таяк була ди. Карт шушы әйберләрне алып, азык-төлек алып, саубулашып, сәфәр чыгып китә. Байтак юллар киткәч, бик калын урманга килеп җитеп, адашып йөри бу. Бүреләр сарып алалармыны? Шулай аптырап торганда кесәсендәге сыбызгысын исенә төшереп ала да 3 тапкыр сызгырта. Шул чак җир белән күкне бергә ырып, бик каты иермә чыга ди. Агачлар шатыр-шатыр сына башлыйлар. Давылдан көч-хәл белән качып өлгерә. Шулай итеп күп михнәтләр күрә-күрә, бер ай барганда урманны кичеп бер аланлыкка килеп чыга. Карт бик сусый, ашыга, хәле бетә. Су эзләп йөри-йөри, бик калын бер тирәк янына барып җитә. Тирәк төбендә су чыгып тора икән. Карт шул суны эчеп бетерә. Һә бу су йырткыч хайваннар эчә торган су була икән ди. Суны эчеп бетергәч, йырткыч хайваннар картка ташланалар. Карт тагын сыбызгысын сызгыртып, иермә чыгарып, көч-хәл белән исән кала. Бара-бара карт килеп чыга сахрага. Ашарына бетә моның, барырлык рәте калмый. Шул вакыт кесәсендәге 3 бөртек чәч исенә төшеп, берсен алып җиргә очыра. Җилгә очыргач, моның алдында иксез-чиксез күп ризык барлыкка килә. Карт өнемме, төшемме дип шак катып карап тора. Карт тамагын туйдыра да, ком сахрасын үтеп, бер биек кенә тауга күтәрелә. Ерактан гына ялтырап бер сарай күренә. Әлеге чәч бөртегенең берсен очырып тамагын туйдырып ала да, бераз ял итеп, китә шул сарайга таба. 4 ай тулып 5нче айның 1нче көнендә сарай янындагы бик матур бер бакча янына килеп чыга. Бу килеп җиткәндә караңгы төшкән була инде. Соңгы чәч бөртеген очырып тамагын туйдыра да, ятып йоклый бу. Яктыра башлагач, карт сискәнеп уяна да, чәчәк эзләп килүе искә төшеп, коймадан бакчага төшә. Бакчада төрле җимеш агачлары үсеп утыра, җимешләре пешеп тора ди. Җимеш агачлары арасында карт эзләп килгән матур чәчәк тә үсеп утыра. Карт 3 кызына 3 чәчәк өзеп алып, кыймадан чыгып китим дигәндә генә, моның каршысына тимер томшыклы, тимер тырнаклы бер зур кара кыш килеп чыга. Кыш карт янына килеп җитә дә, киеменнән томшыгы белән эләктереп алып: "Син кем рөхсәте белән минем бакчама кереп чәчәкләремне өзәсең?"
Кая алып барасың аларны дип сорый. Карт башта әйтергә курка, соңыннан җибәрмәгәч, 3 кыз барлыгын, кеше кызының шушы чәчәкне төшендә күреп гашыйк булганын әйтеп бирә. Шуннан соң Каракош: "Кеше кызыңны миңа бирсәң, чәчәкне алырсың. Кызыңны бирмәсәң, чәчәкне бирмим" дей. Картның кеше кызын бер дә бирәсе килми инде. Нишләсен? Буш кул белән борылып кайтасы килми. Теләсә, теләмәсә дә риза була. Киткәндә кош әйтә: "Фәлән сәгатькә кызыңны китереп җиткер" ди. Бик тиз килергә куша инде. Ярар. Кайтырга чыга бу юлга. Кайтканда зур елга буена килеп җитә. Ну, һич чыгар әмәл юк. Шулай аптырап торганда өйдән алып чыккан таяк исенә төшә. Шул таяк белән су өстенә 3 мәртәбә суга да, суның өстендә зур бер күпер ясала. Күпердән чыгып китә бу. Бу шул хәтле алҗыган, арыган, шулай нишләргә белми аптырап торганда, нигә бу бик озак килми дип, Каракош моны эзли чыга. Кош картны куып җитә дә әйтә: "Мин сине килеп җитә дип көтә идем инде. Нишләп болай озакладың? Инде 2 срок узып китте бит" ди. Шуннан соң картны үзенең җилкәсенә утыртып, үз иленә кайтарып куя ди. "Кызыңны шушында фәлән сәгатькә китереп җиткер" ди. Карт бик кайгырып өенә кайтып. Өйдәгеләр бик сагынган. Кеше кызына чәчәкне бирә дә әйтә: "Бу чәчәкне синең башыңа җитәр өчен генә алып кайткан. Чәчәкнең хуҗасы тимер томшыклы Каракош синең үзеңне сине алырга ук килде. Фәлән төштә көтеп тора" ди. Шулай дигәч, бөтенесе дә бирмибез дип җылашалар. Кызны чыгармыйлар. Ишек тәрәзәләрне бикләп, йокларга яталар булар. Каракош көтеп тора-тора караңгы төшә. Ахыр чиктә түзми, йорт янына килеп, тәрәзәне ватып керә дә, картның кеше кызын урлап, үз иленә очып китә. Кош кызны алып кайта да үзенең бакчасы эчендәге бер сарайга урнаштыра. Бу сарайда Каракоштан башка бернинди җан иясе булмый. Ялгыз кыз бик сагына, бик саргая. Шулай 2 ел яшәгәч, кыз өйгә кайтырга рөхсәт сорый. Каракош әйтә: "2 сәгать 15 минут барырсың, 4 сәгать анда торырсың, 2 сәгатьтә 15 минут кайтырсың" ди. "1 минут кына кичексәң дә, миннән яхшылык булмас" ди. Кыз шуңа риза булып, кош өйрәткән тылсым белән өенә кайтып китә. Кайтып җитүгә кочаклашып җылашалар. Кыз үзенең 4 сәгать кенә торачагын әйтеп куйган була. Шул арада апалары моңа белгертми генә сәгатьне 3 сәгать артка чигереп куялар. 7 сәгать торып китә бу. Өенә кайтып керсә, Каракош моны көтеп зарыгып беткән була. "Син ди, мин әйткән вакытка кайтып җиттеңме?" ди Каракош. "Җиттем" ди кыз. "Син вакытына килеп җитмәдең, 3 сәгатькә соңгарып кайттың" ди. "Син моны үзең белмәдең, апаларын сәгатьне борып артка җибәрделәр. Шуңа син соңардың. Шуның өчен мин сине кичерәм" ди. Шуннан соң Каракош талпына да бик матур егет кыяфәтенә керә. Егет әйтә: "Син мине кош дип уйладың" ди. "Мин сине сынар өчен генә кош кыяфәтендә йөрдем" ди. "Өеңә киткәч тә вәгъдәңне бозмый килдең" ди. Шуннан соң егет кызны үзенә хатынлыкка ала. Бик шатланышып, әле дә булса